Суаға аның білен бірге Қозан янындағы Ореховка бистесінде яшәүчеләрнең акчасы да юкка чыга. 3нче ел инде үз хисапларына су насосларын ремонтлыйлар. Җирле идарәче компаниядән ярдәм юк. Инде кабат сусыз калганнар. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Вынужден набирать воду. У нас вот в тазах, грубо говоря, вот так всегда скапливается вода. Her тамчы су алтын бәясенә тиң. Үзәк һәм көнбатыш Ореховкада яшәүчеләр 2 атна тоташ суга тилмергән. 12 көн сусыз тордык. Күршеләребез, дусларыбыз, монда яшәүчеләр үзебез су җыйдык. Зарисына кадәр суга бардык. Ә мохтаҗ пенсионерлар нишәргә тиешсең? Янгынга каршы авыр хәл, су булырга тиеш. Урманнарда гына түгел, бистәләрдә дә янгынга каршы махсус режим кертелде. Ниһаять суны биргәннәр, тик су эзлекләр белән ага. Шул сәбәпле көнкүреш техникасы ватыла, кайберәүләр вакытлыча башка урында яшәргә мәҗбүр. Повезло то, что у нас есть дача, мы можем туда уехать и там жить. Безнең дачабыз бар, шунда яшибез. Балалары булган бистәдә яшәүчеләр бик кызганыч. Кайберләренең 4 баласы бар, юынырга да мөмкинлекләре юк. Су белән эзлекләр скважинада насос ватылу сәбәпле килеп чыга. Ул Ореховка идарәче компаниясе балансында. Без аның директоры белән элемтәгә кердек. Ул әлеге вазифада нибары 2 атна гына эшләүен әйтте. Эш урынын калдырып та китә инде. Проблеманы бетерүдә эшлиләр. Тик монда җаваптан бирде яшәүчеләр дә, җирле хакимият та канәгать түгел. Они свои обязанности полностью не работают, не выполняют. Алар үз вазифаларын тулысынча үтәми. Безгә дә мөмкинлек бирмиләр, үзләре дә эшләми. Шуңа да каршылыклар бар. Идарәче компания бер тиен дә акча биреп бирми, су юк. Әмма ничектер хәлдән чыгарга кирәк бит. Халыкка проблеманы үз хисабына хәл итәргә тәкъдим иткәннәр. Яңа насослар сатып алуга акча җыярга кирәк. На протяжении 3 лет мы поселком сами меняли самостоятельно. Моңа кадәр 3 ел дәвамында барысында үзебез алыштырдык. Насосларны да, машиналарны да чистарттык. Бу эшләр идарәче компания вазифасына карый бит. Быел да без моны эшләргә тырыштык. Әмма 2 миллион сум кирәк. Без аны каян табыйк соң? Су машиналарына һәм скважиналарга хезмәт күрсәтү өчен халык түләргә теләми. Алар идарәче компаниягә, авыл җирлеге һәм башкарма комитетка мөрәҗәгать иткән. Тик әлегә җавап алмаганнар. Объектта ремонт эшләре бара инде, ә менә чыгымнарны кем каплар? Бу сорау әлегә җавапсыз кала. Фариса Хәммәтов, Фируза Насырова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы.